Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада уңайлы һәм тиз хәрәкәт итәм. Такси белән чагыштырганда учсызда. Самокатлардан ничек хәрәкәт итәргә, нәрсә өчен штраф яный? Батырлык һәм дан символы. Җиңү волонтерлары атна ахырына кадәр 10 000 Георгий тасмасы таратырга исәпле. Аны кайларда алырга мөмкин булачак. Ришвет турында эш гаепләнүчләр эскәмиясендә баш архитектор, җинаятьче турында суд залыннан яңа мәгълүматлар. Велосипед самокат сезоны Әлмәттә апрель уртасында ук ачылды. Автоинспекторлар инде тематик рейдларга чыгарга әзерләнә. Быел хокук бузучыларга карата прокат фирмалары гына чикләүләр куймый. 1 марттан юл хәрәкәте кагыйдәләрендә дә үзгәрешләр үз көченә керде. Велосипед самокат ияләре хәрәкәтнең мөстәкыйль катнашучылары буларак хәзер закон алдында җавап бирәчәк. Штрафлар 800 меңнән 1500 сумга кадәр тәшкил итә. Почему вы выбрали самокат как средство передвижения по городу? Достаточно удобный, мобильный и в целом достаточно дешевый выбор по сравнению с такси. Бу әлмәтләрнең гадәти җавабы. Җәмәгать транспортына альтернатив хәрәкәт итү чаралары куллануның уңай яклары шактый. Бигрәк тә әзер инфраструктура булганда. 23 елның 1 мартыннан электр самокатларына, гироскутерларга һәм сегвейларга транспорт статусы бирелде. ПДД прописаны права. Юл хәрәкәте кагыйдәләрендә мондый транспорт кулланучыларның хокуклары һәм бурычлары язылган. Тизлек сәгатенә 25 км-дан, авырлыгы 35 кг-нан артмаска тиеш. 35 кг. Транспортта тротуар буйлап хәрәкәт иткәндә аның тизлеге җәяүлеләр агымының тизлегенә тең булырга тиеш. Шулай ук хокук һәм бурычларга җәзалар да өстәлде. Самокатчы алырга мөмкин булган штрафларның берсе тизлекне арттыру. Прокат транспортында моносистема күзәтә. Лимит программа дәрәҗәсендә билгеләнгән. Өстәвенә парк, скверлар, җәяүлеләр күп булган урам участокларында тизлек сәгатенә 5-15 км-га кадәр кими. Самокат йөртүче тәртип сакламаса 800 сум штраф түләргә туры киләчәк. Прокат фирмалары штраф билгеләүче пунктларның тагын берсе, бер самокатта икәүләп һәм өчәүләп йөрү суммасы 800 сум тәшкил итә. Шулай ук административ маддәдә самокатчының юл аша чыкканда транспортта хәрәкәт итүе дә шул ук күләмдә штрафны күздә тота. Исерек килеш йөргән һәм сәламәтлеккә җиңелчә яки уртача зыян китергән өчен 1500 сум яный. Шәһәрдә электр самокатлары сонын прокат буенча гына исәпләргә мөмкин. Аларның саны 120-гә якын. Хәзер Әлмәттә бер фирма эшчәнлек җәелдерә. В повседневности, не считая от работы домой, самокатами пользуетесь? Когда как? Ну, если тралик будет ближе, или же, можно сказать, подъехал, сяду на него. Велосамокат сезоны Әлмәттә апрель уртасында ачылды. Май аена хокук бузучылар һәм зыян күрүчеләр күзәтелмәгән. Узган ел шәһәр юлларында 2 тәгәрмәчле транспорт сөючеләр катнашында 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Абдрахман авылы янында Әлмәтләр һәм район халкы 6000 корыч агач утыртты. Яшелләндерү Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булганнарның истәлеген мәңгеләштерү максатыннан булдырылган хәтер бакчасы халыкара акциясе кысаларында узды. Агач утыртуга предприятиеләрнең яшь хезмәткәрләре, экоактивистлар һәм студентлар барлыгы 100-дән артык кеше кушылды. Махсус кораллар белән шәһәр һәм район халкы агачлар утыртуга юл алды. Быел гектар ярым мәйданда 6000 корыч агач утырту планлаштырыла. Территорияны 100-дән артык кеше яшелләндерә. Кемдер акциядә беренче тапкыр катнаша, икенчеләр елда үзелешләрен кертә. Абдрахман авылы янында агач утыртучыларны табигатькә ярдәм итү генә түгел, акциянең асылы да җәлеп итә. Хәтер бакчасы Бөек Ватан сугышы геройларын һәм аларның батырлыкларын мәңгеләштерүне күзаллый. Яшь буында акцияны актив рәвештә хуплый. Ратмир Әюпов әнисе белән агач утыртырга килгән. Аның бабасы сугышта катнашкан, истәлеген исә буыннан-буынга тапшыралар. Ратмир әйтүенчә, ул өлкәннәргә ярдәм итәргә һәм яшелләндерүгә үз өлешен кертергә килгән. Хәтер бакчасы беренче тапкыр 20-нче елда утыртыла. 3 ел эчендә акция Россиядә күркәм традициягә әверелә һәм халыкара статус ала. Аның максаты сугыш елларында һәлак булган һәр кеше истәлегенә бөтен ил буенча һәм чит илләрдә 27 миллион агач утырту. Зей халкы махсус хәрби операция зонасында даими рәвештә гуманитар йөк озатуын дәвам итә. Чираттагысында егетләр Зей эчке эшләр бүлеге ветераннарыннан посылкалар алачак. Медицина жгутлары, газ көнкүреш баллоннары, спрейлар, уйыкбашлар һәм баллык уертылган сөт буларның барысында хәрбиләр өчен Зей эчке эшләр бүлеге ветераннары җыйдым. Хәзер СВОда Зей эчке эшләр министрлыгыннан 3 ветеран катнашам. Алар хезмәттәшләре белән даими элемтәдә тора.
Хәрбиләр өчен посылкаларны аеруча кайгыртучанлык белән җыйганнар. Көннәр җылытты димәк, ширкиләрдән соклану чаралары, кыр шартларында дымлы салфеткалар кирәк, блиндажларга исә тышканнар кергә тиеш түгел. Ички эшләр министрлыгы ветераннар советы әгъзаларының оныклары солдатларга җиңү теләп хатлар да язган. Буларның барысы да чираттагы гуманитар йөк белән фронтка озатылачак. Җиңү волонтерлары атна ахырына кадәр 10 мең Георгий тасмасы таратырга исәпли. Әлмәт волонтерлары шәһәр урамнарына апрель ахырында ук чыкты. Җиңү көненең төп символларының берсен тарату белән бергә яшьләр әлмәтләрне Кызыл канәфер акциясына кушылырга да чакыра. Аннан кергән акчалар Бөек Ватан сугышы ветераннарына ярдәм итүгә тотылачак. Проходит акция «Красная гвоздика». Мы за пожертвования даем своеобразный подарок. Җиңү волонтерлары ел сайын җиңү көненә 2 атна кала Георгий тасмалары тарату өчен Әлмәтнең җәмәгать урыннарына чыга. У нас есть карта, его продвижение, что ли, дивизии, да, карта прям где вот формировалась и где закончилась. Наверное, дошел бы до Берлина, если бы не ранили в голову его. Галина Овсянникова гаиләсендә үз ветераннарын хөрмәт итәләр. Бөек Ватан сугышында катнашучы туганнарның берсе дә исән түгел инде. Әмма аларның батырлыкларын онытмыйлар. Галинаның абыйсы Иван Шмонин Төньяк Кавказны, соңрак Кырымны азат итүдә катнаша. Румыниягә кадәр барып җитә. Бәрелешләрдә тирән яра ала, 88 яшькә кадәр баш миендә калган снаряд кыйпылчыгы белән яши. Элеккеге еллардагы кебек Галина туганнары белән быел да онлайн форматта узачак, үлемсез полк акциясында катнашачак. Сәүдә үзәге янында тасмалар берничә минут эчендә таратылды. Һәм волонтерлар буыннар истәлеге фондына хәйрия иганәсе җыюга кереште. Волонтерлар тасмалар таратуны акча җыюны 26 апрельдә башлады. Һәм бәйрәмгә кадәр Әлмәтләргә 10 мең тасма таратырга ниятли. Акцияларга эш көнендә кичке 4-тән алып 5-кә кадәр кушылырга мөмкин. Әлмәт шәһәр судында ришвәт алу турындагы эшне тикшерү дәвам итә. Гаепләнүчләр эскәмиясендә баш архитектор, аны 2 җинаять кылуда гаеплиләр: эшмәкәрлек эшчәнлегенә, законсыз комачаулау һәм ришвәт алуда. Соңгысында 2 эпизод буенча гаепләү белдерелә. Аларның иң авыры буенча чиновникка 12 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Между этими лицами и вами какие-то неприятные отношения были? Нет, конечно. Вы слышали их показания в данном судебном заседании, но они вас оговаривают, получается? Да, 100% оговаривают. С какой целью? Я без понятия. Әлеге утырышта гаепләнүченең күрсәтмәләренә бөтен игътибар бирелә. Моңа кадәр эш материаллары тикшерелде һәм шаһитлардан сорау алынды. Я думаю, что салат какие-то проблемы с земельным участком. Таким образом хотели что-то так взаимодействовать. Гаепләнүченең сүзләренә караганда, ул башка фигурантлардан акча да һәм гарантияләр дә сорамаган. Тикшерү узган җайда ук башланды. Зыян күрүчеләр исемлегендә шәхси эшмәкәр, мототехник сату һәм хезмәт күрсәтү компаниясе һәм төзүче бар. Беренчесе яңа керү урыны булдырырга һәм элмәтакта куярга, икенчесе булачак сәүдә үзәгенең фасадын килештерергә, соңгысы шәһәрдә тагын бер торак комплекс төзергә теләгән. Пока это является территорией производства, промышленного значения территория и, соответственно, там действует ограничения на строительство жилых домов, общественных зданий. Тикшерү эшләреннән соң районның баш архитекторына законлы эшмәкәрлек яки башка эшчәнлеккә каршы чыгу маддәсендә каралган җинаятьтә гаепләү белдерелә. Аның беренче өлеше буенча закон иректән мәхрүм итүне күздә тотмый. Җинаять кодексының законсыз гамәлләр өчен вазифаи затның ришвәт алуы һәм шулай ук зур күләмдә дигән өлеше өчен архитекторга 12 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Адвокатлар судтан зыян күрүчеләрнең берсе белән очрашу вакытында гаепләнүче караган эскиз проектын күрсәтүне сорый. Эш материалларында исә 11 елга эскиз гына бар. Изучал, смотрел на месте, вот как раз таки мы занимались этим поиском этого эскизного проекта, поэтому заявляли ходатайство. Суд тикшерү ахырына якынлаша, яклардан рәсми үтенечләр булмаган чиракта киләсе утырышларда алар чыгышларга күчәчәк. Әлмәттә беренче тапкыр Татнефть компаниясының элеккеге генераль директоры, районның мактаулы гражданы Ринат Галиев истәлегенә хоккей турниры узды. Беренче майдан 4-сенә кадәр нефтяник спорт мәктәбендә Россиянең һәм Татарстанның 8 командасыннан 11 елга үсмерләр ярышты. Добрый день, уважаемые ребята, уважаемые родители. Сегодня мы проводим новый турнир памяти Рената Туманирславовича Галеева. Ярышларның беренче көнендә Боз аренасында Әлмәтнең нефтяник командасы белән Түбән Каманың нефтехимик командасы очрашты. Уен киеренке бара. Беренче периодның күп өлеше 0-0 исәбе белән уза. Нефтяник уенчысы ниһаять исәпне ача.
Командалар составында 11-нче елгы үсмерләр хәлмәтләр өчен Нефтяникның баш тренеры Эдуард Дмитриев җаната. Ул Россиянең танылган клубларында Мәскәүнең Динамо һәм Омскиның Авангард клубларында уйнаган, шулай ук Франциянең Реймс командасы әгъзасы булган. Спортчыларны куәтләргә аларның туганнары һәм якыннары да килгән. Матчны алар балконнан күзәтә. Виктория Воропаеваның инесе уйный, ул нефтехимик командасы өчен 88-нче номер астында чыгыш ясый. Хоккей белән малай 5 яшеннән шөгыльләнә, көндәшләре белән очрашуга аның командасы ныклап әзерләнгән. Мондый турнир Әлмәттә беренче тапкыр үткәрелде. Ул районның мактаулы гражданы Ренат Галиев истәлегенә багышланды. Аның турында хоккейчылар нигездә өлкән буын сөйләве һәм масса күләм мәгълүмат чараларындагы басмалар аша белә. Нефтяник хоккей клубының баш тренеры исә аның белән шәхсән таныш булган. Соңгы период 2-2 исәбе белән тәмамланды. Җиңүче матчтан соңгы буллетлар сериясендә билгеләнде. Турнирның беренче уенында Түбән Кама уенчылары җиңде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.